Так, узунрак керек. Узунайлы. Салам жамағат. Менен 1000 тапкыр кабатлаттырмагыз инде. Өзегезнең кайда икәнегезне беләсез. Бүген мин килдем, беләсезме кая? Бүген мин килдем Рәхми Куча дигән музейга. Гомеремдә беренче тапкыр үзем теләп музейга килдем. Ләкин бу музей нормальный музей жамағат. Монда техника, көймәләр, паровоз, нәрсә генә юк. Менә бу музейлар миңа һәм минем ишеләргә бик ошарга тиеш. Киттек жамағат. Бу музейның миниатюрасы инде. Кирдек бу җирдән һәм кирдек менә монда. Харбыз менә монда. Амбреллалар да бар, каралы. Су асты. Тимердән, ысык тиридән башына киятырганы да бар. Мин ишеттем, менә бу бөтен экипировка 100 килога җитәргә мөмкин дип. Шуңа хәтле авыр көчкә йөрисең, су астында гына әле. Бу лимини нормаль йөрерлек дип ишеттем мин. Җир шарының сыйфаты әллә ни искитәрлек түгел. Пластик. Кара, тешләнгән алма да бар. Илдар, мин сиңа макбук таптым. Кил ал. Мәбәясе синекеннән бер 5-6 тапкыр кыйбатрак мөгаен. Бәлки анардан да күбрәктер. Телевизорның эшләү принцибын күрсәткәннәр, каралы. Матрицасын кискәләгәннәр. Ничә катламнан тора һәм иң артында светодиодлар яктырта. Ноутбукны тураклап салганнар монда. Бу балаларга рахат инде монда җәмәгать. Миндә балачакта шулай китерсәләр, мин бөтенләй шат булыр идем. Скутерга да покой юк, урталай бүлгәннәр. Бу бензин бак ахрысы, бу краннигы редукторында кискәләп пыяла куйганнар. Вариаторлары күренә, бөтенләй берсе күренеп тора җәмәгать. Тип кеше дә бар хәтта. Пешкәгә менә шуның хәтле генә. Бәлки монда бер йөк машинасы булыр, аның пешкәгә менә шуның хәтле булырга тиеш. Трактор, түрк тракторы дигән. Мослары да редукторлы. Ләкин никтер редукторын кырыйга каратканнар, артка, оска түгел. Оска каратып куйса, моның клиренсын күтәреп булыр иде. Һәм инде артында да һичшиксез валы булачак. Ул валга сейлкалар, жапкалар, шортлар бөтенсен тоташтырып була. Менә җәмәгать, менә моның двигателе күренергә тиеш. Шатуннары нихәтле озын, һәм ходы бик озын. Бу дизель. Хәтта беләсезме җәмәгать, барабан тормозында кисеп куйганнар. Тәгәрмәче әйләнә һәм барабан тормозында күренә. Монда видеода күренмәйдер инде. Җәмәгать, сүз уңаеннан минем каналда дифференциалның эшләү принцибы бар. Кирип, лайк куеп, кыңгырау сугып чыгыгыз, яме? Һәм сезгә монда бүтән машинаның эчәкләрен күрсәтә торган булам. Кисеп салганнар, җәмәгать, мондый әйберләр, моның хәтле кисемнәр хәтта безнең уку йортында да юк иде. Шуның хәтле яхшы күрсәтелгән. Дөресен әйткәндә безнең уку йортында машина тулаем юк иде. Аерым этәргеч, аерым тартма, раздатка, алары бар иде. Монда менә подвескасын да карарга була. Крылосын алып атканнар. Ишек эшләрендә күрсәгез була, монда менә ныгыткычы. Ишекне шулай ныгыталар, килеп бәрелгәндә бөтенләй ишкә кирип китмәсен өчен салонга. Хәтта урындыкларына хәтле кисеп ташлаганнар. Монда шуның хәтле тавыш, белмим ишетеләме икән инде. Двигательнең эшләү принцибы җәмәгать. Җәмәгать, монда балалар эштән чыгаралар, атларга ирек юк. Шуңа күрә моннан сыптырырга кирәк тизрәк. Булар тегендә күчкәнче. Җәмәгать, мин сезгә һәр бер күрсәтәмме? Сезгә бу ошамаска мөмкин түгел. Үземне үзебездә кебек хис итәм мин моны күргәчтән. Шыпшын, безнеңчә. Топчик, тюнинный, копейка. Ул әле хәтта утыртылган да кара. Йодрык сыймый. Һәм дисклары җәмәгать 17нче литио. Артта нәрсә барабан торамы? Хәтта артта да тормоз дисклары тора. Ярым ковшлар куелган. Ишен карасын аның. Алды тонированный бункер. Өстендә панорама тора. Чешкалар бар. Воздухозаборниклар бар. Акулныкы кебек. Ут җәмәгать. Топчик. Копейкадан соң шундук тагын да искерәгенә күчәбез. US Mail дигән. Тәгәрмәчләре спицлы. Бу агач, чынлап та моның кузовы агачтан җәмәгать. Ичендә ниндидер двигатель торадыр инде, бик көчле бер 30 Вт көчлек. Шундук ертып ташлый торган. Киткәндә штанын кала торган. Lincoln. Шуның хәтле зур размерлары бар микән? 6 литр диярлек V8 тора монда. Ат көче 90. Бу элекке заманнар өчен бик көчле машина җәмәгать. Максималь тизлеге 112. Бу нинди килтерәфен? Моның ничә ат көче бар икән? 20 ат көче булган. 20. Ник менә шунда авырлыгын язмаганнар? 4 цилиндр, 3 литр, 2 кушымлы. Максималь тизлеге 48. Кулдан кабызасың, һәм әгәр бәхетең булса, шырайыңа бирмәячәк. Подвескасы моның гениаль, гап-гади. Шкваринда утыра, тягалар, амортизатор юк ахрысы.
Бу беләсеңме җәмәгать әгәр амортизатор юк икән, бу бер сикерсә, аша итеп сикереп бара торган була инде. Туктаганчы. Фара эшләренә мөгаен керосин лампасы куйганнардыр инде. Іші қап-қара. 1913 елғы машина. BMW-да өз вақытында нинди бір шақ ясаған, нинди килтрафон ясаған 3 тәгәрмәчле машина. Җәмәгать менә бу машина 85 белән чабалган. Әгәр 85 белән борылышка керсәң, бу мөгаен туктап тормас, шундук тәгәрәп кенә китәр инде. Һәм әйтергә кирәк, ишеге алдан ахырысы менә шулай итеп ачыла. Шуннан керәсең, кырыйдан түгел. Менә бу фиатны мин беләм. Нинди машина бу җәмәгать, карагыз әле. Охшаганмы? Найса охшаган. Шевролелар китте монда, шевелләр. Шуның хәле озын. 5 метрдан артыктыр бу. Ну киң, ну зур. Үлеш. Җәмәгать, Ford, Mustang алып китергә кирәк моны. Шуның хәле зур. Булар ничек дөньяга сыйды икән, Volkswagen Жук. Морган Фриманның борынына охшаган бу. Менә җәмәгать, менә бу нормаль тема. Менә моны хуплыйм мин. Үзе кичкенә генә кебек улайм, ләкин салонын кара нихәтле иркен. Менә монда 10 кеше сыя инде. Әле баянга да урын калачак. 55 ат көче, 135 белән баралган. 1962 елда җәмәгать үзенә бер дигән идеаль машина таптым. Turkish Airlines-ка охшаган бу. Та-да! Моны җәмәгать 100% авиаторлар проектлаганнар инде. Чөнки бу очкышка охшаган. 12 ат көче 96 белән баралган. Машина күргән саен аңа елмаеп йөрим, дурак кеше заман. Балачага кебек. Менә бу машина, үй хәтле машина. Içinde bir нәрсә юк. Руль, рычаглар, 2 педаль, һәм тагын нәрсәдер. Бу ахырысы ниндидер радиолокацион берәр нинди машина булгандыр инде. Тәгәрмәчләрендә һава дигән әйбернең әсәре дә юк, җәмәгать. Тоташ резин, калын, тыгыз. Рессорлар бармы соң моның? Рессорлары бар, ләкин амортизаторлары юк. 4 цилиндр, 5,2 литр, 32 ат көче җәмәгать. Менә шул бандураны күчерергә 32 ат көче кулланганнар. 1917 елгы машина. Хәзерге машиналарны чагыштырыгыз. Йөк машиналарын һәм моны кузовы тулысынча агачтан, амортизаторлары юк, тәгәрмәчләре тоташ резин, 3 кушым. Хәзергеләрендә демультипликаторлар белән 16, анда 3 кенә. Ничек йөргәннәрдер, ничек күзгәннәрдер, килтер барырга, мөгаен барып җиткәнче бөтен умырткан пешеп киткәндер инде. Трактор, тимер, борганда тәгәрмәчләре шул бармасын өчен, батып, чынлап та борылсын өчен тәгәрмәчен кил кебек ясаганнар. Кимәнеке кебек. Ничә тонна икән бу, Миңа дисә бу шама белән бер 3,5-га якындыр дип уйлыйм мин. Днепрныкы кебек оппозитный двигательләр транында. Вышкалар бармы, юкмы? Вышкалар, вышка. Менә вышка да бар. Высыманда бар, оппозит двигательләр дә бар, ай хәрефе кебек тә бар. О, Юпитер. Менә бу Юпитер бит инде җәмәгать. Ямага дип язып куйганнарны, Юпитер икән беләбез бит без моны. Бусы планета. Нет, бусы планета, бусы Юпитер, аңлашыла. Нәрсә бу? Я үрәкме бимота дигән ничә ат көче монда? 63 кенә, ләкин 200 зум белән барала. Уфаллар басы да бар хәтта. Бу балаларныкыдыр инде. Балаларны шундук балачагыннан эшкә өйрәтер өчен, әйме? Җәмәгать, минем дә мондый бәләкәй машинам бар. Москвич. Аяк белән әйләндереп йөртәсең аны. Ну, озак йөреп булмады анарда. Тиз үстемдә, сый алмый башладым да, бетте. Менә бу тәгәрмәч, мин сиңа әйтим. Өстенә утырып йөрисең. Артында бер кил телефоны да бар. Шийлеп китмәс өчен. Менә бу урындыкны күргәч җәмәгать, миңа Зоополис искә төшә. Анда мистер Бик дигән бер мафиози бар. Мафия боссы. Менә шундыйрак урындыкта утыра ул анда. Бәләкәй генә. Бахбайтыра, кап-кара, җин төсле. Яңгын сүндерүче машиналар. Син мондагы системага кара. Менә моны әйләндереп баскычын чыгарырга кирәк булгандыр инде. Храповик та тора кирәк, төшеп китмәсен өчен. 4 цилиндр дигән, бүтән бер нинди мәгълүматы юк. Зурлыгын әйтсен аны, әйме?
Migros рекламасы. Дизлайк, отписка жамағат. Тек, демек жамағат. Migros ол элек-электен болған әйбір демек, еме? Қазір генә барлыққа келген әйбір түгел. Бұл жаңа пятерочка белән магнит түгел алайса. Тарихлы нәрсе. Бар белән эшли торган этәргечле нәрсә икән бу? Каток микән бу? Рулен кара син аның озынлыгын. Кара кая хәтле килә. 2 метрлы вал. Амында су агызасындыр инде маңайын. Артыгын, кирәкмәгәнен. Каян тутырасың? Җәмәгать бу шартласа күңелле булачак. Сүздә юк. Үзе бер бомба хәтле була бу. Менә шунда киреп утырып, шуның белән идарә итәргә кирәк инеме? Менә булса махавик булса кирәк. Шал-шыл әйләнеп тора торган. Киреп китсәң җәмәгать. Бөтен бакча буйлап тараласың, бер әйберен калмаячак. Әйтергә кирәк җәмәгать, балалар бик күп кызыксыналар. Күренә инде шатланып йөриләр. Минем кебек елмаеп. Бу җәмәгать тегермән ахрысы. Тегермәнме инде май кыса торган җайланмамы? Менә бу ике таш нәрсәне дә булса изә, һәм моннан май яки сок ага. Монда бу абзыкаең нәрсәләр бушата инде. Карасын дикъатле җайланма кирәк. 2 катлы шаклык этәргеч. Шатуннары гына бер 2 метрдан артык. Мин моның эшләгән тавышын инде ишетәм. Даң-дың, менә шулай торып эшли. Ну бу моның белән чагыштырганда бөтенләй балачага инде. Манка малай, атасы янында моның хәтлегенә. Кая кирәкмәгән җиргә дә менеп төшегә дә. Яхтыны өстән күзәтик. Шым кимә бит бу әй. Анда балык тутырасы инде рәхәтләндереп. Кара нәрсә тора җәмәгать. Автожир мингезеп куйганнар. Юк чынлап та автожир. Нәгүзе, әтигә сәлам. Менә син автожир, ал да кит. Ну шабырга урын юк инде. Менә шуннан кузгалсаң гына, белмим ничек кузгаларсың. Ләкин мөмкинлек бар. Монда ПВО торадыр дип уйламыйм. Бәхетеңне сынап карайды.